Роскомнадзор кисәтә. Шәхси мәгълүматлар турындагы федераль закон нигезендә шәхси мәгълүматлар эшкәртүне башкарып та, шәхси мәгълүматларны эшкәртү реестрында теркәлмәгән операторлар Татарстан Республикасы буенча Роскомнадзор идарәсенә белдерү хаты җибәрергә тиеш. Ә инде 2015 елның 1 сентябреннән Россия Федерациясының информацион телекоммуникация челтәрендә шәхси мәгълүматларны эшкәртү тәртибенең төгәллеген тикшерү өлкәсендә кайбер закон чыгару актларына үзгәрешләр кертү турындагы федераль законның 2 маддәсе нигезендә өстәмә рәвештә Россия Федерациясе гражданнарының шәхси мәгълүматлары саклана торган мәгълүмат базасы урнашкан урынны күрсәтергә кирәк булачак. Роскомнадзор шулай ук реестрда 2011 елның 1 июленә кадәр теркәлгән операторлар өчен оператор турындагы мәгълүматларга үзгәрешләр кертү турындагы документ формасының үзгәртелүе турында хәбәр итә. Шул ук вакытта операторларга 242 федераль законның 2 маддәсе таләбе буенча 2015 елның 1 сентябреннән Россия Федерациясе гражданнарының шәхси мәгълүматлары саклана торган мәгълүмат базасы урнашкан урын хакында мәгълүмати хат юлларга кирәк булачак. Тулырак мәгълүмат экранда.